Әйдә, Мөслимә апай, ди, йөрсен инде, ди, Алинатны биздерергә дә әйбәт булыр, ди. Нәрсә, бу көрәшче кеше бит инде безнең, таза кеше. Ну, шулай дип, ярар, әйдә, әйтәм, йөрсен, төшә дә, капка төбендә бераз утырабыз инде, бер ун-унбиш минут. Ул сөйли-сөйли нәрсәләрдер миңа, мин бернәрсә аңламыйча карап торам. Шуннан ике аркылы гына Күрше кызы янына иптәш малае килә ич инде. Хәзер менеп китәбез. Ә мин аны теге телсез булгач, сөйләшә алмагач, авылда җөри белми, адаша дип беләм әле. Күрше кызы җанына озата менәм теге иптәш егете янына инде монда. Теге булачак әни кайнана капка төбендә утыра инде. Ул 25 нче апрель, яз нигә иртә белән эретте, нитә, эретә инде, кичтән катыр туңдыра җирне. Иртә беләнгә әзрәк эретә ич инде. Теге мотоцикл һаман чалулап-чалулап куя. Өшегән балчык. Мин әнигә әйтәм инде, Асылбикә апай, мин әйтәм, мин моны болай кайтырга куркам, килгәндә дә курктым. Кума дип әйтсәм, терсәге белән генә төртә бу әйтеп, мин әйтәм, миңа, нитәм, дим. Мин Мөршидәләрдә кунам. Менә, мин әйтәм, мотоциклым монда урамда калмасын, дим инде. Ни ди, мин ди аны ди җибәрмим ди, Мөршидәгә әйтә, өйләнәм ди. Һә, нинди өйләнү, мин әйтәм, мин укырга барам ич әле, мин, мин әйтәм, өйдә нәрсә дә белми. Дим, ничек сөйләшим мин аның белән, нәрсә сөйләшим дим ич инде, әнигә һаман төшәм, төшәм дим Мөршидәгә. Хәзер үзе ул җибәрми, җибәрмим ди ич инде. А то ди үзем илтеп куям, атай белә ди. Әни әйтә, балам, бәгърем, нигә, хәзер ди сине озатам ди, чыгып китер ди, икәүләшеп ди, өшегән балчык, матай белән ди, хә, аварсыз ди, кайда дип көтим сезне ди. Ходай өчен, ди, киреләндермә, нишләмә, ди, телсез кеше, ди, ни, ди, кун, ди, бүген бездә, ди, иртә белән китерсең, ди. Алар җиде бала бит инде, Хәмит иң олысы. И тулы балалар, ди, нәрсә, әби дә бар ул вакытта, кайнының, кайнаның кайнанасы инде. Беребез дә, ди, өйдән чыкмыйбыз, ди, тимәс, ди, сиңа, ди, ни, ди, кун, ди, Ходай өчен киреләндермә, ди ич инде. Шуннан иртә беләнгә хәтле керфекне күзен дә җоммыйча әни дә, мин дә безнең янда ятты. Монда Хәмит ята, әни, әни кырыенда мин. Теге сөйләшеп ятырга Хәмит белән, Хәмитнең теле юк бит инде, без әни белән генә сөйләшеп ятабыз. Әллә иртәнгә хәтле сөйләшеп яттык шунда. Шуннан иртә белән бишенче ярты булды, әнигә дәшәм, әниемә әйтәм, нигә председатель безнең урамда торадыр, йә, Барый абый эшкә төшеп бара, кеше-кара күргәнче илтеп куйсын инде минем, әйтәм, нәрсә, кешегә нәрсә дип әйтәм инде, мин сездә кунып кайткан дип әйтәләр ич инде, дим ич инде. Әни әйтә, И, кызым, бәребер теге малай бәйләнә дип әйтәсең, нәрсә, әллә, ди, язмышың шуның беләдер, ияләнерсең, нитерсең, ди, син дә тора-тора, ди, риза буласыңмы әллә, ди. Хәер, гаражга төшәр дә, ди, менә өйләнгән ием, кыз алып кайткан ием, нәрсә, кудым да чыгардым, дип әйтер, ди, кеше, ди, нәрсә әйтсәң, шуңа ышана хәзер, ди, нигә, әллә каласыңмы, кызым, ди ич инде. Мәйтәм, Чыннан да кешегә нәрсә дип әйтеп, мәйтәм, иртә белән кайтып киткәч нәрсә дип әйтәсең? Кунып кайткан да, ни, кайта, куып кайтарган дип әйтерләр дип. Әй, торсам тордым, тормасам юк, мәйтәм, үкенечле кияү мәллә, нәрсә? Тормасам, мәйтәм, нишләрмен, аерылырмын, җәнәсе, әшәкләнеп җөрмәм бит инде, аерылу дигән нәрсә бар, мәйтәм, игенчегә чыгармын, торма, әгәр дә тормасам дип инде, яши алмасам дип. Менә шулай итеп, Аллага тапшырып, риза булып. Ул бик, ничек дип әйтим, бик уважительный, бик нәрсә кеше ул. Аңа теге балалар шикелле син әйбәт, син нәрсә дип торсаң, теге киреләндермәсәң, җенләндермәсәң, ул нишләгәнчә генә нишләсәң инде, ул кешенең хезмәтен дә бик күрә белә, нишләгәнне дә гел. Өйдәге бөтен эшне ул эшләде. Мин только ашарга пешердем дә өй җыйдым. Миңа ул хайван терлек җанына чыгармады, андый эшләр эшләтмәде. Минем бөтен эшләгән эшем терлек җанында бер сыер саву. Ул җенләнеп, ничә киреләнеп кайтса, күбрәк менә эшкә төшәч инде, ул аңа ул дигәнчә булсын, ул ни дә, колхоз эшен дә ген, үз эшен дә бер итеп күрде ул. Ул колхозныкы дип эшләмәде эшне, җиренә җиткереп. Колхозда эшләүче иптәшләре дә әйтә, ди, без эшлибез эшне, Хәмит абыйга ошамаса, кире эшләттерә ул эшне, колхоз эше булса да, дип. Шуннан җенләнеп менсә дә, кайвакытта арты белән керә ишектән. Ә, мин әйтәм, бу бүген психланып кайткан икән дип, мин аңа инде нитеп кенә теге артык тегенди-мондый сүзләр әйтмичә генә, җаеннан торып кына нишләргә тырышадыр идем, шулай әйтергә инде. Кыз вакытта авырттым мин, нәрсә, женский белән инде, больниста яттым. Шул женский врач әйткән иде, нәрсә дип инде, кияүгә чыгып, ни белән, ир белән торсаң да, Ни, бәби тапмаячаксың инде, дип әйтеп инде. Трубалар непроходимый, дип әйтеп. Кияүгә чыкканнан соң дүрт ел авырга узмадым, ниле булмадым. Аннары соң аның белән шул торганда больницага яттым ич инде. Үзе сорасаң, бөтен җиргә җибәрә ул. Больницага да, мин әйтәм, менә больницага ятырга кирәк дип әйттеләр, бар, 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 ди. Тегендә монда теге берәр кеше кунакка чакыра, менә эстәгән бар. Түкә итеп җыр, аны олылап, хөрмәтләп. Әйтмичә күршеләреңә кереп китсәң дә, ишегеңне бикләп куя. Әйтеп, менә аны олылаганны яратам итеп. Шулай больницага ятырга куштылар, әйтәм, больницага ятсаң бәби буламы дип аннары дип сорыйдыр, бик баланы эчәсе килде инде. Мин әйтәдер, им һаман бәби юк, бәби юк дип, бездән соң өйләнешкәннәрнең балалары булды бит инде бөтенесенең, ничә балаларыныкы бар, безнеке юк дип әйтәдер. Майда кайттым санаторийдан, сентябрьдә авыруга уздым. Шул теге әле бит озак авырткан кеше дип әйтим инде, 10 ел буе учетта торып авырттым. Әле ни башланган гына, теге лечение дип әйтәм инде. Слабый булгандыр инде организм. Шулай итеп беренче бәбием 6 айдан төште минем. Беренчесе 6 айлык, икенчесе 6 ай ярымлык. Нигенә тоже 7 ай тулып бетмәде, өченчесенә. Менә дүртенчесе Миннур инде, Миннур 7 айлык ие. 2 кило 100 туган ие, айда 3 көн яттык больниста. 2 кило ярым булмыйча чыгармыйлар, ә без кило 100 генә иек. Миңа ул өйдә бер эштә эшләтми нәрсә. Мин шул чыгып сыер гына савам, әлеге дә баягы әйткәнчә. Ул бөтен терлекләрне үзе карый, нәрсәне, печәнне үзе әзерли. Апайта мин теге аякларымда авырткач, печән йөршегә чыкканым юк, печән әзерләргә чыкканым юк. Мине бәрәм утыртырга, бәрәм алырга да чыкмыйлар. Ул бөтен эшне мин өйдә ашарга гына пешерәм. Хәзер килен булгач ашарга пешерү дә бигрәк ни әле миңа. Хөрмәт итеп, уважать итеп торгач, балаларын бик ярата, балалар ярата ул, балалар әтиләрен ярата. Балалар кыйнап сугып тормады ул. Шуңа күрә эчкән кешеләрне карыйм дагы, мин әйтәм, бу эчкән кеше белән, телле кеше дип әйтеп, эчкән кеше белән яшәгәнче, мин әйтәм, телсез булса да, моның белән яшәгәнем мең артык, мин әйтәм. Нигә? Теге үземне хөрмәт итеп торгач, нәрсәне бөтенесен таба, теге телсез яшәп, бөтен җиргә үзем йөрмим бит, ул йөри. Менә ул тимерче бик кадерле, хәзер безнең янәшә тирәдә районда бер генә тимерче калды. Бөтен кеше аның каршына киләләр. Бөтенесе ни, ул менә нидәген каршына килгән кешеләр әйтә. Хәмит абый инде тыңламый гына кара диләр. Ул үзе бит кешене каршына килгән кешене кире җибәрми, эшләмичә эшен диләр. Әгәр дә аны тыңламасаң, ул гомердә онытмый диләр. Шуңа күрә ул үзе дә үзен санлата белә, нишләтә белә. Кешегә сорап килгән кешегә үзе дә файда китерә, эшли дип әйтәм инде. Аны да хөрмәт итә кеше. Шуңа күрә аны хөрмәт иткәч, үзем дә ул советында эшләгәчтен 33 ел буе кешегә яхшылыктан бүтән начарлык эшләмәдем. Нигә үзем дә авыл кешесе дә хөрмәт итә, үзем дә кешене хөрмәт итәм. Балаларым да бүгенге көн Аллага шөкер. Малаем да эчми дә, тартмый да, авызына да капканы юк мине. Кызым дагын андый әйберне авызына да алмады. Киявем дә бик акыллы, нитеп хөрмәт итеп торалар. Нидә әни дип кайтып керәләр, әни дип китәләр. Киленем дә бик акыллы, бик тәртипле. Бүгенге көнемә мең дә мең шөкер.